لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, үзенең иксез-чиксез ризыклары белән, нигъмәтләре белән тәрбияләп торучы һәм кайвакытта безне авырлыклар белән, мәшәкатьләр белән, куркынычлар белән, авырулар белән сынап, иманнарыбызны тикшерүче, нигъмәтләргә шөкер итәргә, нигъмәтләрнең үзенеке икәнлеген аңлатып, искә төшереп, шөкер итәргә чакыручы, көферлек кылмаска өндәүче, хата гөнаһларыбыздан тәүбә кылырга чакыручы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля шушындый сынаулар вакытында Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, ягъни шушы авырулар, шушы йогышлы авырулар сәбәпле һәр барчаларыбызга да иман ныклыгы биреп, шушы сынауларны Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылган хәлебездә, анарга ышанган хәлебездә, анарга кайткан, тәүбә кылган хәлебездә яшәргә насыйп итсә иде һәр барчаларыбызга да. Шушы авырулардан вафат булган, үлеп киткән кардәшләребезнең хата гөнаһларын Аллаһ Субханаһу ва Тааля гафу кылып, кыямәт көннәрендә үзенең җәннәтләренә ирештерүче сәбәпләрдән булса иде. Менә җәмәгать шушындый катлаулы һәм куркыныч булган шушындый вакытта яшибез. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ла набluwannakum би шәйин минәл хауфи" ди Аллаһ Раббыбыз. Бакара сүрәсендә без сезне һичшиксез ди, тыныч кына яшәтәбез дими. "Ва ла набluwannakum" Без сезне бәләләндереп, бәлә нәрсә икәнлеген беләбез, бәләнең нәрсә икәнлеген сынау, бәл һичшиксез бәләләндерәчәкбез. Куркуның ди, бер чите белән ди. Бишәй минәл хауф. Хауфның бөтенләе белән куркытабыз дими, курку, чын курку, каты курку белән түгел, ә бәлки бишәйин ниндидер бер кечкенә генә, бер чите белән генә, әз генә куркуның бер кисәге белән ди куркытабыз. Һәм чыннан да адәм баласы курка бүгенгесе көндә. Һәм шушы курку сәбәпле, әлбәттә, җәмәгать саклану чараларын күрәбез. Кулларыбызга шул антисептиклар да сиптерәбез. Битләребезгә, авызларыбызга, борыннарыбызны каплый торган маскалар да киябез. Һәм прививкалар да ясатабыз. Нәрсәдән? Шушы авыру эләкмәсен дип әйтеп. Бу әйбәт. Ләкин җәмәгать менә адәм баласының иманы, иманын сыный торган әйбер. Шуны әйтәсем килә, катыдан да каты куркырга тиешле, тагын да катырак куркырга тиешле әйбер бар. Ул кыямәт көнендәге газап. Җәһәннәм газабы. Менә шушы Аллаһы Тәгаләнең газабыннан коткара торган прививка ясадыкмы үзебезгә? Аллаһы Тәгаләнең газабыннан коткара торган, җәһәннәм газабыннан коткара торган прививкабыз бармы, юкмы? Менә шуның турында кайгырырга һәм шуның турында уйларга һәм борчылырга тиешлебез. Җәмәгать бездән яхшырак 100 мең тапкыр, анардан да күбрәк, яхшырак булган, хәерлерәк булган дөньядагы иң хәерле кешеләр курыкканнар. Мәсәлән, Абдулла ибн Раваха дигән сахабаны алып. Абдулла ибн Раваха авыраган вакытында елый. Күз яшьләре белән елаган вакытында аның елаганын ишетеп, хатыны чыга да анарга карап ул да елый. Шул вакытта ире сорый хатыныннан. Ни өчен елыйсың? Син нәрсәгә елыйсың инде тагын дип сорагач, син елаганга елыйм ди. Ягъни күңеле нечкәрә дә, иренең елаганын күрә дә, шулай бит инде адәм баласы, күңел йомшарып китә дә, нечкәреп китә дә, хатыны да елый. Син ник елыйсың ди? Син елаганга елыйм ди. Хатын әйтә, ә син ник елыйсың соң алайса ди. Мин ди исемә төшердем ди бер аятны ди Коръәндә ди. Җәмәгать, карагыз, уйлап карыйк, алар аятны укып, мәгънәсен аңлап һәм аңлаганнан соң тагын, алар бит инде әлбәттә гарәпләр, без әлбәттә без акланабыз, алар гарәпләр бит, алар аңлаганнар дип әйтеп. Юк, ләкин сәбәп анда түгел, Аллаһтан куркуда, кыямәт көне турында уйлауда. Бер аятны искә төшердем ди. Ул аят болай ди. Ва ин минкум илля варидуха ди. Кана аля раббика хатман мaqдия. Аллаһ Тәгаләнең ди хәл ителгән сүзе ди, хәл ителгән. Инде решенный вопрос. Хатман мaqдия. Сезнең арагыздан беркем дә җәһәннәм аша үтмичә калмас ди. Беребез дә калмый ди. Җәһәннәм өстеннән, ягъни сират күпере сузылып куела. Ул җәмәгать Кама аша сузылган күпер түгел. Рәхәтләнеп, ике яктан рәхәтләнеп чыга торган. Ул җәмәгать кылычтан үткен кылдан нечкәрәк. Һәм бу сәхабә шушыны уйлаган да, елаган да. Сәхабәләр арасыннан. Ягъни ул бер генә кеше түгел андый елаучылар. Гомәр ибн Хаттаб та елаган, Әбу Бәкр дә елаган, башкалар да елаганнар. Госман ибн Аффан да елаган. Каберләр янында елаган Госман ибн Аффан. Менә ди аның дәвамы, ул аятьнең дәвамы. Суммә нунәҗҗилләзинә тәкау. Соңыннан без ди шушы Сират күпереннән чыккан вакытта җәһәннәм аша уза торган кешеләр арасыннан ди тәкъваларны коткарырбыз ди. Суммә нунәҗҗилләзинә тәкау. Вә нәзәру залимина, ә залим булган кешеләрне үз-үзенә золым, явызлык, начарлык эшләгән, гөнаһларны эшләгән, Аллаһ Тәгалә белән нәрсәнедер, кемнедер тиң күргән, кешеләрне анда ди җәһәннәмдә тезләнгән хәлләрендә калдырырбыз. Тезләнгән хәлләрендә калдырырбыз ди җәһәннәмдә. Һәм шушы вакытта әйтә Абдуллаһ ибн Раваха әйтә, мин ди хатынына әйтә, мин белмим ди. Карагыз, кем әйтә? Сахабә. Мин белмим, Аллаһ Тәгалә мине шушы газаптан, шушы коткарырмы җәһәннәмнән, әллә калдырырмы? Мин белмим. Менә җәмәгать алар шуның турында уйланганнар. Гомәр ибн Хаттаб нәрсә дип әйтә? Гомәр ибн Хаттаб турында ишеткәч, без шундук беләбез, ул җәннәт белән шатландырылган кеше. Һәм пәйгамбәребез анарга шаһитлык әйт, шаһитлык бирә. Син ди, Гомәр ди, юлдан барсаң ди, шайтан килә торган булса ди, ул юлдан бармый инде ди, ул бүтән юлны сайлый ди. Синнән шайтан курка ди. Ә Гомәр ибн Хаттаб әйтә, әгәр дә ди, бөтенесе котылып, җәһәннәмгә бер кеше керә дип әйтсәләр ди, мин аны мин дип уйлар идем. Ягъни курка үзе хакында. Кем ул? Җәмәгать, әгәр дә менә хәзер күз алдына китерик, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм исән ди һәм без аның янында. Һәм без зәгыйф бәндәләргә берәребезгә Аллаһ илчесе хәбәр бирә, син җәннәтле дип әйтеп. Нинди зур шатлык булыр иде. Җәмәгать без уйлана белмибез чынлыкта. Ә чынлыкта дәва, дәва. Менә шушы авырулардан да, шушы бәла-казаларның, сынауларның, шушы хата гөнаһлар аша килгәнлеген без белмибез. Һаман исебезгә төшерә алмыйбыз шушыны, аңлый алмыйбыз. Аяте бар бит Коръәндә. Заһарал фәсаду фил барри вәл бахр бима кәсәбәт әйдин нас. Кешеләрнең куллары белән эшләгән хата-гөнаһлар аркасында коры җирдә дә һәм диңгездә дә, сулыкларда да, бөтен җирдә бозыклык хасил булды, ди. Пожарлар, янгын, су басу, җир тетрәү, җил белән һәлак ителү, шушы авырулар бөтенесе. Һәм шушыларның дәвасы дингә кайту. Без шушыны белмибез. Без шушыны аңламыйбыз, җәмәгать. Ахирәт көне турында уйласаң, ахирәт турында уйласаң, менә дәва. Үлем, менә үлем артыннан үлем. Бу җәмәгать хәтта искә төшерергә дә кирәкми, Аллаһ Тәгалә үзе искә төшереп тора. Менә без барачак урыныбызны, ахирәтебезне уйласак, менә бу бөтен нәрсәгә шифа булыр иде. Гомәр ибн Хаттаб, Госман ибн Аффан әйтә, пәйгамбәребезнең кияве Госман ибн Аффан, пәйгамбәребезнең ике кызын алган Шул дәрәҗәгә ирешкән Зиннурайни, ике нур иясе. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кияве. Ул әйтә, Гомәр бер вакытны ди узып китте ди. Ул аны соңыннан гына белгән. Гомәр узып китте ди минем янымнан ди. Һәм миңа ди сәлам бир, бирде ди. Биргән. Ассаламу алейкум дип сәлам биргән дә һәм ул анарга җавап кайтармаган. Госман Гомәргә җавап кайтармый. Ва алейкум ассалам дип. Гомәрнең радияллаһу анһу бераз хәтере кала һәм китә Әбу Бәкер янына. Пәйгамбәребез исән түгел, үлгән инде. Бу Әбу Бәкернең патшалыгы вакытында. Гомәр бара Әбу Бәкер янына, зарланырга әз генә. Госман утырып тора иде мәчеттә, ди. Яныннан узып киттем, ди. Әссәламу алейкум дип әйттем, ди. Җавап кайтармады, ди. Икәүләп киләләр Госман янына. Әбу Бәкер һәм Гомәр киләләр Госман янына. Нәрсә булды, ди. Гомәр сиңа сәлам биргән, ник җавап кайтармадың дигәч, Госман әйтә, мин ва шагарту, мин аны сизмәдем. Мин аның ди сәлам биргәнлеген сизмәдем ди бөтенләй. Шундый каты уйга баткан, безнең дә җәмәгать шундый вакыт, шундый вакытлар була. Ләкин без нинди уйга батабыз да, ул нинди уйга баткан? Әбу Бәкер әйтә, мин ди беләм ди, син ди шул әйбер турында уйлагансыңдыр ди, кыямәт көне турында ди уйлагансыңдыр ди. Әйе ди, Госман ибн Гаффан әйтә, мин ди ахирәттә ди газаптан ди ничек котылу хакында уйладым ди. Госман ибн Аффан пәйгамбәребезнең кияве. Шулай ук Гомәр шикелле, Әбу Бәкр шикелле, Абдурахман ибн Ауф шикелле, башкалар шикелле ун сәхабәгә пәйгамбәребез җәннәткә керәсең дип әйткән үзе. Госман ибн Гаффан уйлаган кыямәт көнендә ничек котылырмын дип әйтеп. Пигамбәр ди исән вакытында ди мин ди анардан ди сорарга ди башыма килмәде ди. Ничек ничек котылырга дип әйтеп ди сорый алмадым ди исән вакытымда ди. Мәчеттә утырып тора җәмәгать. Башына шул кайгы төшкән. Без утырып торган вакытта нәрсә турында уйлыйбыз? Берәрсе килеп сораган вакытта, сәлам биргән вакытта да, сөйләгән вакытта да уебыз башка җирдә. Ләкин ул уй дөнья хакында. Ул ахирәт хакында түгел. Госман ибн Аффан шушыны сүзне әйткәч, Әбу Бәкр әйтә радияллаһу анһу. Эй Госман ди, мин бит ишеттем ди котылуның нәрсәдә икәнлеген ди. Әтием дә ди, Госман әйтә радияллаһу анһу. Әтием дә ди, әнием дә ди, сиңа фида булсын ди. Да станут они выкупом, урысча әйткән вакытта, выкуп, ягъни әтием дә, әнием дә фида булсын, ягъни шушы сүзне ишетер өчен әйтә. Әйт әле миңа, нәрсә дип әйтте, ди Аллаһ илчесе, ничек котылырга? Аллаһ илчесе әйтте, ди. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Әбу Бәкер әйтә, Госманга, Госманга әйтә. Әбу Бәкер, э, Гомәр дә шушында. Әгәр дә бер кеше ди, бер кеше минем абзыем, дядя, минем абзыем, мин анарга тәкъдим иткәч, мин әйткән сүзне Кабул итмәгән сүзне минем абзыем, мин анырга тәкъдим итеп тә, ул кабул итмәде, ди, ул сүзне, ди. Әгәр дә абзыем кабул итмәгән сүзне бер кеше кабул итеп, ди, шул сүзне, ди, чын күңеленнән әйтсә, ди, аңлап, ди, белеп, ди, шул аның котылуы, дип әйтте, ди. Нәрсә дип әйткән? Әбу Талиб Үләргә ята. Пәйгамбәребез аның ятагының бер ягында, икенче якта Мәккә гарәпләре, старейшиналары. Пәйгамбәребез әйтә, әйт ди, лә иләһә иллаллаһ дип. Шул сүзне әйткән, лә иләһә иллаллаһ дип. Аллаһыны берләргә, ягъни лә иләһә, юк минем өчен бер нәрсә дә, иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә генә беренче урында, дигән сүз, җәмәгать. Гади генә тел белән әйткән вакытта. Минем өчен дөньяда Аллаһ сүзе иң беренче, Аллаһ. Ул беренче урында тора. Бөтенесе дә ноль, аны әйткәнем бар. Нольлар күп, алдында бер булырга тиеш. Алдында бер, бер, бер саны. Бер саны булмаса, бөтенесе ноль. Ул нольлар терелми. Аллаһыдан башка иләһ юк. Минем теләгем юк, Аллаһ теләге генә. Иллә мәгәр Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен генә яшим дигән сүз. Лә иләһә иллаллаһ. Кем дә кем шуны коры тел белән генә җәмәгать түгел, лә иләһә иллаллаһны бөтен кеше дә әйтә ала. Аптырап, тилмереп йөргән берәр алкашка бер 100 сум бирсәң, лә иләһә иллаллаһ дип, урыс булса да, чуваш булса да, сорарым били торган, баш төзәтим әле дип. 100 суммы, 200 сум акча бирсәң, ул аны ике тапкыр да, өч тапкыр да синнән дә яхшырак әйтә башларга мөмкин бер заман. Ләкин җәмәгать аның белән бит ул мөселман булмый әле. Аңларга кирәк. Кем дә кем шушыны, ди, аңлап, ди, кабул итсә, ди, минем абзыем кабул итмәгән сүзне, ди, ул аның, ди, котылуы, ди. Җәмәгать, менә безне коткара торган әйбер. Исламның нигезе Лә иләһә илляллаһ. Үзеңне күбрәк яратасыңмы, Аллаһ Тәгаләнеме? Менә нәрсәдә. Аллаһ сүзе һәм аның икенче яртысы Мухаммәдун Расулуллаһ, Аллаһның илчесе беренче урында торырга тиеш синең өчен. Менә ул лә иләһә илляллаһ ансы да шул. Чөнки Аллаһыга итагать иткән кеше ул пәйгамбәребезгә буйсына. Әгәр бер кеше пәйгамбәргә буйсына икән, Ва ман ютигыр расула факад ата Аллаһ, Аллаһ Тәгалә әйтә, берәү ди Аллаһ илчесенә итагать итсә ди, буйсынса, ул кушканнарны эшләсә, ул Аллаһка итагать итте ди. Ул Аллаһка итагать итүче. Менә ул ла илаһ иллаллаһ. Менә шушыны сөйләшеп утырганнар җәмәгать. Өч, карагыз, Әбу Бәкер, Гомәр, Госман радиаллаһу анһум әҗмәгыйн. Гомәрнең сүзен тыңлап килгән Әбу Бәкер дә патша, ярар, биргән вакыты да булыр әле, кайтарган вакыты да булыр сәламне, әле берәр нәрсә булгандыр дип, юк, килгән ул җәмәгать, килгән. Өч җәннәт белән шатландырылган сәхабә сөйләшәләр кыямәт көнендәге котылу хакында. Ә өчесенә дә хәбәр килгән, котылу, җәннәт. Җәмәгать, безнең хәлебез ни? Без әйтәбез шулай, лә иләһ иллаллаһ дип. Аның турында сүз дә булды. Иманыбыз шушындый безнең зәгыйфьләнгән. Сезнең эчегездә, ди пәйгамбәребез, кием тузган кебек туза, ди иман, ди. Ничек аны яңартырга? Менә шул вәгазь, менә шушы гыйлем алу, менә шушы гыйлем алу дәресләре. Я, безнең максатыбыз шул булырга тиеш. Табигыйннардан булган зур галим Вахб ибн Мунаббих дигән кешедән сорыйлар, рахимахуллах. Лә иләһә иллаллаһ ул бит җәннәт ачкычы дип әйттең бит. Җәннәт ачкычы түгелмени ул ди? Лә иләһә иллаллаһ ул бит җәннәт ачкычы. Аллаһның рәхмәте, ризалыгына ирештерә торган әйбер. Әйе ди, шулай дип әйттем ди. Ләкин сез белмисезме әллә ди? Һәрбер ачкычның, ди, тешләре бар түгелмени, ди? Тешләре бар. Ике бер төрле ачкычны, җәмәгать, китерәбез. Икесе дә бер төсле. Карыйсың, тешләре дә бер кебек. Ләкин йозак уемына куеп карыйсың, ачмый берсе. Әз генә бер җирендә бер теше туры килми, ничәдер бер миллиметрмы, тагын да аннан да әзрәк. Күрәсез, җәннәт ачылмый ул, лә иләһә илляллаһ белән генә, аның шартлары бар. Аллаһ Тәгаләгә итагать ит, чын күңелеңнән әйт. Ияр Аллаһ Тәгаләнең сүзенә, кабул ит, ярат Аллаһ Тәгаләне, беренче урынга куй. Юк, болай гына түгел, лә иләһ иллаллаһ. Нинди генә ачкычны алма, җәмәгать, аның тешләре бар. Машина ачкычын ал, аның тешләре бар, буразналары бар. Аллаһ Тәгалә ләкин калебләребезгә менә монда куйган аның, урысча әйткәндә, заготовкасын куйган. Тешләрен үзебез үткенләргә тиешлебез инде. Аны инде җәмәгать калебләребезгә Аллаһ Тәгалә куйган, кертеп куйган, зәйянәһу фи кулубикум ди. Калебләрегездә зиннәтләп куйган, зиннәт шундый матур. Димәк, әгәр дә ул булса, җәмәгать, без аны тәрбияләсәк, бөтен нәрсә зиннәтле, бөтен нәрсә матур булачак. Ул тормышыбызны матурлый торган, зиннәтли торган, бизи торган, ямьгә күмә торган әйбер иман. Шундый зур бер нигъмәт Аллаһ Тәгаләнең. Ләкин без аның кадерен белергә, ухаживать итәргә тиешлебез, кайгыртырга. Югыйсә, җәннәтне ачып булмый. Тешләрен ясыйк, җәмәгать. Гыйлем алып, Аллаһ Тәгаләгә итагать итеп, аның илчесенә дә итагать итеп, аның сүзләрен тыңлап, беренче урынга Аллаһ Тәгаләне һәм аның илчесенең сүзен куеп, шушы юлдан барсак, Аллаһ Тәгалә безне туры юлда кылыр. Һәм безне бәла-казалардан да, кайгы-хәсрәтләрдән дә, Хәвеф-хәтәрләрдән дә, шушы авыр, шушындый мөшкиләтләрдән, шушындый проблемалардан, шундый куркынычлардан да, инша Аллаһ, үзенең рәхмәте белән коткарыр. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, изге гомерләр насыйп итсә иде. Саулык, сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык, малларыбызга бәрәкәт, гаиләләребезгә татулык, балаларыбызга бәхет, тәүфик, һидаять насыйп итсә иде. Үлгәннәребезнең Аллаһ Субханаһу ва Тааля рухларын шат кылып, хата-гөнаһларын гафу кылып, каберләрен киң һәм нурлы кылса иде. Ахирәт көннәрендә аларны да, безләрне дә үзенең җәннәте белән фирдәүс җәннәтләре белән шатландырса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.